Буякта безнең Кедровая баня и соляная баня. Рөстәм Миңнехановның Утрау шәһәр яны клубы белән таныштыралар. 8 гектар мәйданда 22 йорт, мунча, спа комплекс, бассейннар, җәмәгать туклану урыннары бар. Әле 2 ел элек республика рәисенә клубның беренче этаптагы төзелешен күрсәткән иделәр. Проектка 340 миллион сум инвестиция җәлеп ителгән. Монда 14 и үзенең технологик эшләнгән. Бу Утрауның һич онытмыйм һәр ягы урман иде. Әгәр дә әлеге ял итү базасына килгән булса, Габдулла Тукай мөгаен шулай дип язып калдырган булыр иде. Чыннан да яшел урман, саф һава, Идел киңлекләре. Мондагы матурлык сокландыргыч. Әлеге Утрау татар Мальдивлары дип атала һәм биредә исеме генә түгел, ә хәтта Кымыда, чит ил утрауларындагы кебек. Мондый проектлар Татарстан өчен яңа юнәлеш, әмма алар эчке туризмны җәелдерүгә юнәлтелгән. Ихтыяҗ бар, шул ук вакытта уртага салып сөйләшәсе мәсьәләләр дә байтак. Есть такая возможность, что вот быть на берегу, на природе, очень, притом вот, и цены приемлемые. Мы должны развивать внутренний туризм. Вот эти шаги, они очень важны. Менделеевскийдагы шифахана базасында узган ел глэмпинг ачканнар. Дәваланырга гадәттә олылар килә. Бу формат яшьләр өчен. Шартлары бар, әмма шулман яр буе төзекләндерелмәгән. Сәлим Хәбибуллин Рөстәм Миңнехановтан ярдәм сорады. Вся береговая зона находится в федеральной собственности, поэтому содействие республиканских структур было бы очень необходимо. Yaxşı. Planlaştırın. Bizning endi yangidan tüp problema menen mana Rüstem Nurgalievga bizning endi ul mana tagi Kamaның yaqinligi и yiroqligi. Shu yo'llari, aning tekaligi, ularning pristanlari nelari бар endi. Bizning endi maqsad исторический миссия deb aytaman men aruzcha. Shuni yangidan tudirib, yangidan яңартып и кишигә уңайлы итеп ясау турында. Римма Якупова үз эшен Питрәч районында башлый. Милли стилдә һәм хәләл глэмпинг тәкъдим итә. Мондый форматны чит ил кунаклары үз иткән. Ул бүген Рөстәм Миңнехановны кунакка чакырды. Хәләл глэмпинг булгач, безгә икенче илләрдән Саудовская Аравия, Малайзия, Турция хәләл илләрдән киләләр һәм без зур уровеньдә үзебезнең глэмпингны тотабыз. Яшел үзән эшмәкәре ял итү урынына юл салуларын сорады. Кама тамагыннан балыкчылык белән шөгыльләнүче ял итү базасы җитәкчелеге. Су саклагычта су кимегәнгә балык азаерга мөмкин ди. Республикадагы беренче глэмпинг җитәкчесе Рөстәм Миңнехановтан бизнесын җәелдерү өчен чын самолет кирәк ди. Ул анда кунакханә ачырга җыена. Оказалось, найти самолет, не так же просто, как купить хлеб в магазине. Yok, zor kирәк. Зур. Мин моны чит илләрдән сәяхәт иткәннән күрәм. Андый отельләр бар Швециядә, анда аэропорттан чыккач Балида һәм тагын бүтән илләрдә. Мондый отель Татарстанда булса, ул яңа визитный карточка булыр иде. Яңа глэмпинглар төзергә җир участогын сайлау өчен республикада җир каталогы барлыкка килгән. Моңа кадәр участокны алганда аукцион уздыру проблема булган. Хәзер эшне көйләгәннәр. Күпме генә эш башкарылса да, әле бу гына җитми ди рәис. Татарстанның мөмкинлекләре бик зур. Не дорабатываете, на самом деле. Потенциал огромный. Республика богатейшая. Это в любом районе можно какую-то тропу сделать, какую-то востребованность будет. У нас пока не хватает культуры отдыха. Люди не умеют отдыхать. Надо предоставить им сервисы, надо много об этом говорить, показывать. Хәзер алда торган бурычлар табигый зоналар белән дөрес идарә итү, җәяү йөрү өчен махсус сукмаклар булдыру, аларны күрсәтә белү. Яшел үзән районыннан Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.